Тукай абый, мин яратам сине, Тукай абый. Шигырендә синең наз күрәм, синең шигыр, бәет, әкиятләрең татар телен зурлый, мин беләм. Мин яратам сине, Тукай абый. Шигырьләрең хәлне сораша, үзең иҗат иткән шигырь юлы бик күп көйләр белән таташа. Мин яратам сине, Тукай абый. Әсәрләрең күңел юата, сабый чакта күргән кайгыларын, үксетә дә безне елата. Мин яратам сине, Тукай абый. Татар булганыңа яратам, әкият, бәет, шигырьләрең белән халкым зурлавыңны яратам. Әсәрләрең белән яши халкым, һәйкәлләнә эзне суытмый. Исемең белән халкым горурлана, изге исемеңне онытмый.